Да, бабай, они пришли нам помочь. Сабыйлар әби белән бабай янына кунакка килгәннәр. Уйнап күңел ачу өчен генә түгел, каз әмәсенә. Әлеге йорт кошы турында табышмак, матур итеп шигырьләр сөйләгәчтән соң сабыйлар эшкә керешә. Ezme koyun külke boğa koz emesinde kızlar yigitler yuvazıp sakın emmesine. Эш беткәч уйнарга ярый, каз әмәсе булган йортта уен көлке җыр булган. Әлеге күркәм гадәтне саклап балалар җырладылар, кышкырт турында мәкаләләр әйттеләр. Халкыбызның төбәтәй, шума үрдәк, шума каз уеннары уйнадылар. Каз канаты киенә бию башкардылар. Бәйрәмсез бик күңелсез бит. Бәйрәмә кирәк безгә, бәйрәмә кирәк сезгә дә, кирәк һәм безгә дә. Кезге балык, кезге мулык, авылда куасымысы, картык балачага, сәүгер хиләгәмесе. Безнең балалар бакчасында милли бәйрәмнәргә зур урын бирелә. Менә бүген дә без борынгы татар йолаларын искә алу йөзеннән зурлар төркеме белән каз әмәсе бәйрәмен уздырдык. Әби бабайларыбызның мирасы бай. Буратино балалар бакчасында милли бәйрәмнәребезне барлап, халкыбызның гореф гадәтләрен, йолаларны кичкенәдән үк балаларга сеңдереп үстерәләр.